Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Бүгін Казанда Совет районы суды бинасы ачылды. Хочу поблагодарить весь судейский корпус и аппараты судов за ваш нелегкий и самоотверженный труд. Еллык утырышта нинди бурычлар куела? Бу хакта толырак Руслан Судинов. Интернеттан күп алдылар. Ішкі эшләр министры уяу булырга куша. Представленные вам материалы содержат подробную информацию о наших результатах. Дәүләт сайтында язгы сессия ачылды. Депутатлар нинди кануннар карый? Беренче утырыштан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Минзәләдә яшәүче ир-ат инспекторларга итен үстерә. Полицияны аның хатыны чакырган була. Фас диде әткә. И без готовы йөгереп китте. Бу хакта Минзәләдән Илшат Аюпов. Төп игътибар юллардагы иминлеккә юнәлтелә. 10 елларда безнең Татарстан күләмендә бу сорауларны без чишә башладык. Юллардагы иминлек мәсьәләсе һәм заманча алымнар турында Илдар Сафиуллин. Узган ел Татарстан судлары 1 миллион 150 мең җинаятьче караганы. Бу узган ел белән чагыштырганда 21%-ка күбрәк. Районнарда да бу өлкәдә эшләүчеләрнең эше артагана бара. 2020 ел нәтиҗәләренә багышланган утырыш бүген Казанның Совет районы судында үтте. Анда катнашырга президент Рөстәм Миңнеханов килгән иде. Быел бу судта очрашулар юкка түгел, судьялар яңа бинага күченде. Эш шартлары тагын ничек яхшыртылачак һәм 2020дә тарихка кирип калачак нинди эшләр каралган? Руслан Хөснетдинов шул хакта. Казанның Совет районы суды Патрис Ломова урамында урнашкан бинаны бик кыска вакыт эчендә төзеп бетерәләр. Ул 5 каттан тора һәм барлык катта да төрле эшләр каралачак. Моңа кадәр Казанның Совет районы суды халыкны тар бүлмәләрдә кабул иткән. Яңасында 31 утырыш залы бар. Яртысы видео элемтә белән җиһазландырылган. Хәзер архивларында 300 мең документ сакларга була. Бүген яңа мөмкинлекләр белән Рөстәм Миңнеханов та танышты. Вот как надо все-таки организовывать работу судейского сообщества. Республикадагы судларның узган елда эш нәтиҗәсенә багышланган утырышы шушы яңа бинада узды. Югары суд рәисе Илгиз Гыйләҗев белдергәнчә, судьяларның эше елдан-ел арта. В отличие от прошлых лет, Узган еллардан аермалы буларак барлык төр эшләре буенча күрсәткечләре артты. Җинаять һәм гражданлык эшләре 5%-ка, административ эшләр 35%-ка. Айрым алганда административ хукук бузулар 63%-ка артты. Район судьяларының һәрберсенә аена 108 эш туры килә. Быел республикада 2016 елдан башлап беренче тапкыр гомерлеккә ирегеннән мәхрүм ителү турында хөкем карары чыгарылды. Менделеевскида яшәүче ир көнчелектән хатынын 19 яшьлек Уги һәм 2 яшьлек үз баласын үтерә. 12 яшьлек улы тәрәзәдән сикереп исән кала. Верховным судом Югары суд 3 кешене шул исәптән кечкенә баланы үтергән кешене гомерлеккә ирегеннән мәхрүм итү турында карар чыгарды. Үтерүчеләрнең сабый һәм балиг булмаган бала икәнлеге исәпкә алынды. Бу җинаять аеруча зур вахшилек белән кылына. Бу процессны җинаятьчеләр буенча коллегия җитәкчесе Максим Владимирович Беляев алып барды. Февраль башында Владимир Путин ил хөкемдарлары белән очрашуда Россия судлары катлаулы елда көчле эшләде дип белдерде. Республикада әлеге өлкәдә эшләүчеләргә эш артса да суд эшчәнлегенең сыйфаты югары дәрәҗәдә дип белдерде бүген Самарадан килгән 6-нчы кассация суды рәисе Александр Ефанов. При проверке Сау астына алу буенча эшләрне караганда закон таләпләрен үтәүне сорыйм. Тикшерүче карарын күчереп язуга кайтып калмасын иде. Бу елга судьяларга яңа бурычлар да куелды. 2020 ел суд системасының җитди мәсьәләләрне тиз генә хәл итә алуын күрсәтте ди президент Рөстәм Миңнеханов. Падение платежеспособности населения вызвало рост количества дел по взысканию с граждан кредитной задолженности. При таких обстоятельствах стоит отметить гуманный и социально ориентированный подход судов к рассмотрению этих дел. Размер неустойки снижался до минимального уровня. Рөстәм Миңнеханов республикада 3 елда 10 җәмәгать суды бинасына капиталь ремонт ясалачагын әйтте. Хезмәткәрләр саны арттырылган инде. Руслан Хөснетдинов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Йортларга күченеп яшәсәң дә була. Татарстанның югары суды бүген Лениногорск районы Шыгыр авылында яшәүче гаиләнең дәгъвасын канәгатьләндерде. Хәзер алар үзләре төзегән йортны милли итеп рәсмиләштерә алачак. Без бу катлаулы хәл турында узган ел көз сөйләгән идек. Шыгыр авылында яңа йорт салучыларның күбесе күченә алмады. Шунда ки бу авыл яныннан 80нче елларда төзелгән газ трубасы уза. Шуңа күрә монда 500 метр арада төзелеш алып барырга ярамаган. 2019 елда ул араны 2 чакрым итәләр. Авыл халкы бу хакта йортларын төзеп бетергәч кенә белә.
Гәрчә төзелешкә рөхсәтләре булса да, шыгырда яшәүче гаиләләр югары судка бер-бер артлы мөрәҗәгать итте. Бүген ниһаять югары суд шундый бер дәгъваны канәгатьләндерде. Бүген Дәүләт Советы депутатлары язгы сессияны башлады. Елның беренче утырышында көн кодагына 33 мәсьәлә чыгарылган иде. Депутатлар Эчке эшләр министры, кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең 2020 елгы эшчәнлеге буенча чыгышын тыңлады. Органик продукция, адреслы социаль ярдәм, митинглар уздыру турында канун проектларын карады. Сайлау кодексына үзгәреш кертте. 5 сәгатькә сузылган сессиядан Фәрүзә Мәҗитова. Уважаемый Рустам Галич, уважаемый Фарид Харулович, уважаемые народные депутаты. Министр Артем Хахорин депутатларга 2020 елдагы вазгыять турында сөйли. Тулаям 54 мең җинаять теркәлгән. Полиция оешкан төркемнәргә каршы зур эш алып бара. Яшүсмерләрнең бу юнәлештәге активлыгын чикли. Икенче зур проблема интернет, телефон аша халыкны алдау. Бер елда шундый 12 мең ярым җинаять эше теркәлгән. Алар Татарстан халкын 1 миллиардка алдаган. Әгәр элек пенсия яшендәгеләр генә алар кармагына эләксә, хәзер яшьләр дә ышана икән. За прошлый год даже в условиях жестких противокоронавирусных мероприятий 2020 елда банк счетыннан акча урлау очракларын тикшерү 3тән 1гә, элемтә чараларын һәм интернеттан алдаучыларны ачыклау 1,5 тапкырга артты. Дистанцион урлаушыларга катнашып булган гражданнарны ачыклау буенча Татарстанның Эчке эшләр министрлыгы Идел буе федераль округында беренче урында. Телефон аша алдау белән кануннарга үзгәреш кертеп кенә көрәшеп була, ди министр. Фәрит Мөхәммәтшин канун тәкъдиме белән чыгарга өнди. Если появятся законодательные инициативы для передачи, оформления и последующей передачи в Государственную Думу, Федеральный центр, мы готовы незамедлительно принять от них и поработать над ними вместе. Ждем от вас. 2020 елдагы эшчәнлек турында Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская чыгыш ясады. Узган ел аңа 6 меңгә якын кеше мөрәҗәгать иткән. Аларның күбесе торак коммуналь хезмәтләргә, социаль ярдәм сыйфатына, суд карары белән килешмәүгә кагыла. Гражданнарның социаль хукукларын шул исәптән хезмәт хукукларын яклауда зур игътибар бирелде. Ел дәвамында халыкның эш белән тәэмин итү үзәкләренә озак вакыт эш эзләп исәптә торучы эшсез гражданнарга пандемия чорында хәннәри яки истәмә хәннәри белән алуга юламалар бирү буенча дәүләт хезмәткә күрсәтүгә бәйле тәкъдимнәр һәм искәрмәләр җибәрелде. Митинглар турындагы республика канунына үзгәрешләрне караганда бәхәс чыкты. Федераль канун буенча яңа төзәтмәләр тәкъдим иттеләр. Хәзер митингларны килештерү өчен оештыручыларга банк реквизитларын алдан хәбәр итәргә һәм санитар нормаларны үтәүне тәэмин итәргә кирәк. Дополнительно необходимо указывать сведения о формах. Чарада тәртип булсын өчен озата бару формаларын алдан кайгырту, 500дән артык кеше катнашында акцияләргә оештыручының банк реквизитлары турында өстәмә мәгълүмат кирәк. КПРФта бу үзгәрешләр белән килешмәделәр. Реквизиты банк счет организатора. Оештыручының банк счеты реквизитларын бирү, ул бит шәхси мәгълүматлар турындагы канунга каршы килә. Бердәм Россиялеләр әйтүенчә, бу канун митингларны тәртипле итеп уздыру өчен кирәк. Здесь больше порядка. Монда сәясәте юк, монда тәртипкә өндәү генә бар. Тәртип өчен тавыш бирергә кирәк. Без хуплыйбыз. Бер сәгать сөйләшкәннән соң халык вәкилләре канунны кабул итте. Санитарное обслуживание тех, кто может замерзнуть на зимнем митинге или еще кому-то плохо стало в условиях проведения каких-то мероприятий. Их поддержать, их жизнь спасти. Вот это все демократически, я считаю, правильно. Сайлау кодексына үзгәрешләр кертүдә сораулар уятты. КПРФ партиясе 80 төзәтмә тәкъдим итте һәм 3 көн дәвамында тавыш бирүгә каршы чыкты. Когда мы с вами вводим многодневное голосование, берничә көн тавыш бирү мөмкинлеген кертү ул иминлек турында уйлау түгел. Бу бит уңайлы. Кемгәдер телефон аша тавыш бирү тагын да уңайлырактыр. Вот Артем очень эмоциональный человек, хорошо ко мне пришел. Артем бик хисле кеше, безгә театрга килсә әйбәт булыр иде. Дөресен генә әйткәндә, бу фикер белән килешмибез. Законодатель закладывает возможность. Канун буенча санитар хәл начар булса гына без 3 көн тавыш бирү мөмкинлеген кулланабыз диелә. Бу карарны Үзәк сайлау комиссиясе сайлауны игълан иткәч чыгара. Бәхәсләшеп алгач, бу канунны да кабул иттеләр. Принимается. Хөрмәтле депутатлар. Депутатлар караган тагын бер канун органик продукция җитештерүне үстерү турында. Быелдан бу документ Россия буенча үз көченә керде. Безнең канунда исә мондый төр яшелчә, җиләк-җимеш үстерүчеләр авыл хуҗалыгын үстерү республика программасы нигезендә дәүләттән ярдәм ала дип языла. Агымдагы финанс елына һәм план чорына Татарстан Республикасы бюджеты турында Татарстан Республикасы законында каралган Татарстан Республикасы бюджеты акчалары чикләрендә биреләчәк. Бу турыда фикер алышырга парламентта булмаган партия вәкилләре дә чакырылу иде. Канун проекты төрле яклап өйрәнелергә тиеш ди парламент рәисе. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.
Мензеледе хукук сакчыларына һөҗүм ясалган исерек ир полиция хезмәткәрләренә алабай тукымлы этен үстерә. Ул балик булмаган балалар белән эшләү бүлеге инспекторы 32 яшьлек хатын-кызга ташланган. Бәхеткә полиция хезмәткәрләрен чакырткан хуҗабикә янәшә була, ул гына усал этне аерып ала алган. Бу Татарстанда хукук сакчыларына эт үстерүнең беренче генә очрагы түгел. Илшат Аюпов дәвам итә. И хозяин, увидев, что мы уже приближаемся к машине, именно подал команду ФАС. 15 февраль көнне полиция хезмәткәрләрен Минзәләнең Чаллы проспектындагы 17-нче йортына чакыралар. Исерек ирнең явызлыгыннан зарланып хуҗабикә шалтырата. Бу вакытта өйдә 3 бала да була. Хукук сакчылары әйтүенчә, алар бу өйгә беренче тапкыр гына килми. Ир 2020 елдан бирле полиция органнары күзәтүендә. Привлекался по статье 535, часть 1 КОАП. Йорт хуҗасы 5-35 маддәнең беренче бүлеге буенча административ җаваплылыкка тартылган иде инде. Хуҗабикә тарафыннан чакырылган инспекторлар протокол төзеп урамга чыгалар. Эт бу вакытта бәйдә булмый һәм биредә йөгереп йөри. Инде полиция хезмәткәрләре машинага утырып китәбез дигәндә, хуҗа тарафыннан әмер бирелә. ФАС диде эткә. Эт минем яннан йөгереп үтте. И инспекторны талый башлады сразу. Хозяйка рядом иде, инспектор белән. Муеныннан тотты этне. Ситкә сүйрәде инде. Изначально шок был, что собаку натравили. Собака была не маленькой породы, а большая собака. Башта этнең ябырылуыннан соңрак авыртудан шок кичердем. Хуҗабикә аерып алмаса, эт ычкындырмаска дип ябышкан иде. Эттен зыян күргән инспектор Алсу Мәрдәмшина табибларга мөрәҗәгать иткән. Аның тәнендә берничә җәрәхәт булуы ачыклана. Хәзер әлеге хәл буенча тикшерү комитеты җинаять эше ачкан. В отношении мужчин возбуждено уголовное дело. Хакимият вәкиленә карата көч куллану мәдәсе буенча җинаять эше ачылды. Килеп чыккан хәлне тулысынча өйрәнү өчен хәзер тикшерү бара. Мондый төр җинаять өчен кешене 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. 200 мең сумга кадәр штраф яисә 5 елга кадәр мәҗбүри эшләр булуы да ихтимал. Минзәләнекенә охшаш хәл Түбән Кама районында 2018 елда килеп чыккан иде. ЮХИДИ инспекторларыннан качып киткән Ират өенә кайтып җитүгә аны куа килүчеләрдән эте ярдәмендә котылмакчы була. Тик 4 аяклы дусты җаваплылыктан юлып кала алмаган. Ир кешегә машина йөртү таныклыгыннан башка автомобиль белән идарә итү һәм тәртип сакчыларына һөҗүм өчен җавап бирергә туры килә. Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Коронавирустан Татарстанда тагын 3 кеше вафат, 82 яшьлек ир кеше, 63 һәм 85 яшьлек хатын-кызлар. Узган тәүлектә Татарстанда тагын 60 кеше коронавирус юктырган, аларның 26-сын хастаханәгә салганнар. 34-е өендә дәвалана дип хәбәр итәләр республика штабыннан. Ил буенча узган тәүлектә әлеге авыру булган 13 меңнән артык кеше теркәлгән. Вируска каршы вакцинаны республикада 61 мең кеше ясаткан, аларның 10 меңнән артыгы инде икенче дозасын ала. Юлларны акыллы камералар аша күзәтәчәкләр, шул рәвешле иминлекне заманча технологияләр тәэмин итәчәк. Казанда интеллектуаль транспорт системасын гамәлгә кертү буенча зур киңәшмә узды. Россиянең бөтен төбәкләреннән юл хезмәте белгечләре килгән. Бу очрашуның максаты исә юлда иминлекне арттыру. Аның бездә оештырылуы да очраклы гына түгел. Республикада беренче фото һәм видео күзәтү камералары трассаларда инде 2018 елда ук куелган иде. Бүгенге киңәшмәдә нинди проект булдыру турында сүз барды соң? Тулырак Илдар Сафиуллин. Юллар тизек, аннан йөрү куркынычсыз булырга тиеш. Бу замана таләбе. Әлеге максатка ирешү өчен Россия дәрәҗәсендә яңа проект әзерләнә. Ул ил күләмендә интеллектуаль транспорт системасы булдыруны күздә тота. Бу интеллектуаль транспорт системасы сорау күптәннән тора. Россия күләмендә ул әкренләп барый, но барыбер чит илләрдә бу сорауга күбрәк игътибар итәләр. 10 елларда безнең Татарстан күләмендә бу сорауларны без чишә башладык. Безнең республикада юлны фото, видео күзәтү камералары башка төбәкләрдә икенче технологиялар. Шул рәвешле һәр төбәк бу мәсьәләне үзенчә хәл итә. Хәзер исә төрле җирләрдә булган шундый уңай тәҗрибәләрне туплап бер база булдырырга җыеналар. Ул сыйфатлы һәм имин юллар федераль проекты буенча тормышка ашырылачак. Республикада бу юнәлештә бик актив эш алып барыла. Биредә юлларның тиешле нормативларга туры килүе генә түгел, интеллектуаль транспорт системасында
кертү зарур. Бүген Казанга тәҗрибә уртаклашырга Россиянең төрле төбәкләреннән белгечләр килде. Килә алмаучылар видео элемтә аша аралаша. Безопасность дорожного движения это не только ту работу, которая... Иминлек бит ул юлларның сыйфатлы булуы гына дигән сүз түгел, әле монда пассажирлар йөртү, светофорлар эшләвен контрольдә тоту, зур шәһәр урамнарында транспорт хәрәкәтен көйләүдә керә. Все, что мы делаем, это делать. Без нәрсә генә эшләсәк тә, ул куркынычсызлык һәм кешенең сәламәтлеген күздә тотып башкарыла. Монда юлның сыйфаты да бик мөһим. Кешеләр бер урыннан икенче урынга барганда үзләрен уңайлы һәм ышанычлы хис итәргә тиешләр. Интеллектуаль транспорт системасын 22 төбәк гамәлгә кертергә җыена. Моның өчен федераль казнадан 5 миллиард сум акча бүленгән. Юллар сыйфатлы һәм уңайлы булудан тыш иминле куркынычсызлык таләпләренә туры килергә тиеш. Бу мәсьәләдә Татарстан башка төбәкләргә үрнәк булып тора. Мисал өчен, махсус урнаштырылган камералар ярдәмендә юллардагы кагыйдә бозуларның 80%-тан артыгы ачыкланган. Әлеге алымны башка төбәкләрдә кулланырга ниятли. Бүгенге көндә махсус технологиялар ярдәмендә машинаның тизлеген билгеләү генә түгел, техникаларның төрен, авырлыгын да ачыклыйлар. Бу система Казанда зур үсештә. Федераль проектның төп максаты интеллектуаль транспорт системасын бер үзәккә берләштерү һәм камилләштерү. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Парклар, яр буйлары һәм 320 баскыч кайсы шәһәрләр һәм районнар төзекләндерү өчен ярты миллиард сум алачак. Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Яршалыда танылган КамАЗ мастер командасы турында күптән көтелгән фильмның премьерасы узды. Мастер сериалы легендар узышчыларның чын тарихына нигезләнгән. Беркемне дә эштән айырмасы өчен трибуналарны заводның төп конвейеры янына укыялар. Экран белән сәхнә дә корып куйганнар. Тәкъдим итү чарасына фильмның продюсеры Федор Бондарчук килде. Ни өчен ул эшне премьерадан түгел, нәкъ менә цехка экскурсиядан башлыйсың. Гөлнас Сайфетдинова бәян итәр. Это вы сейчас QR-код будет? Да. А и что он дает? Да, то есть, опять же, как сказал директор, по QR-коду можно определить, где изготовлены головки цилиндров. КамАЗны ничек итеп җыюдан алып, аның шүлләрдән җиңеп кайтуы турында Федор Бондарчук инде барсында белә, әмма заводтагы рухны тояр өчен кабат цехлардан уза. Тик төшерү мәйданындагы кебек үк читтән генә күзәтә. Станокларга кагылмый, моны ул артистларга ышанып тапшырам ди. Там надо просто попасть. Ой, спасибо большое. Спасибо. Федор Бондарчук КамАЗга беренче тапкыр 5 ел элек килә. Шул вакытта КамАЗ мастер командасы турында фильм төшерү буенча фикер алышалар. Нәтиҗәдә фильм гына түгел, сериал килеп чыга. Шли к производству и к началу съемочного периода. Без бу фильмны 5 ел әзерләдек. Төшерә башлаганчы җитештерү цехлары белән таныштык. Бу машиналарны булдыручылар, аларга утырып җиңүчеләр белән эшләдек. Шуңа безгә монда бар нәрсәдә таныш. Несколько сотен метров отделяют команду КамАЗ «Мастер» от победы. Завод цехларында, Әстерхан чүлләрендә дә, Казахстанда да төшерәләр. Фильмның иҗат коллективы 5 ай дәвамында узышчылар белән бергә иң куеп эшли. Актерларга чүлләрне сиритүче, көндәшләренә бернинди мөмкинлек калдырмаучы чын профессионаллар роленә кергә туры килә. КамАЗ мастер Дакарда инде 18 тапкыр җиңүче. Мы действительно подошли к этому. Без бу эшкә бик җаваплы карадык, чөнки фильм чын барлыктагы бүгенге хәлләр турында. Моның уйдырма булмауына ышандырырга кирәк иде. Насекомые, которые были в пустыне. Съемка чүлдә барганда бөҗәкләр бихисап күп иде. Алар биткә дә тәнгә дә кундылар. Шуның аркасында күренешләрне әллә ничә тапкыр кабатларга туры килде. Дело касается современных героев. Бу фильм безнең заман геройлары турында. Менә алар шушында синалардан бу хәлләрнең дөресме, юкмы икәнлеген сорый аласың. Ну, добро пожаловать. Ну, если мы шелковый путь проходим. Фильм 8 сериядан тора. Сценарий буенча баш герой КамАЗның элеккеге пилоты. Командадагы тәртипләрне бозган өчен эштән куыла, составка кире кайтырга тели. Аңа дусларының хөрмәтен кабат яуларга туры килә. Минем өчен КамАЗ мастер командасы йөрәгемдә зур урынны алып тора торган команда. Мин бу команда белән беренче көннән эшлим һәм бүген аларның дөньядагы ралли рейдларда катнашучы иң яхшы һөнәри команда булуында әйтә алам. Я думал, тут гонщиков крутых готовят. Да что ты? Ты сначала шоферюгой простым стань. Дөньядагы иң тиз йөк машиналары һәм аларны ярләүче пилотлар турындагы фильмны тамашачылар инде карыялар. Гөлнас Сайфетдинова, Алия Хәйретдинова, Яңа Гасыр каналы. 96 яшендә булса да, аның кәеф күтәренкелеге, тормышны яратуы яшьләр сокланырлык. Танылган ветеран-десантчы, Россиянең иң өлкән парашютчысы, Бөек Ватан сугышы ветераны Павел Клетнев бүген Лоиш техникумы студентлары белән очрашты. Бу чара ватанны саклаучылар көне алдыннан махсус оештырыла. Бу яшьтә аңа сәхнәгә менү кыен булса да, ветеранның йөзеннән һәр вакыттагыча шатлык бөркелеп тора. Яшьләргә иң беренче киңәше ватан пәрвәрлек хакында. Любите свой народ.
Павел Клетнев, легендар шәхес, ул Бөек Ватан сугышында Ленинградны азат итүгә катнашкан, Белоруссиядә, Венгриядә дошманга каршы көрәшә. Җиңү көнен Чехословакиядә каршы алган. Әле 94 яшендә дә җиңү көне алдыннан парашют белән сикергән иде. Никакие рекорды не ставили. Я любитель. Подыму на 4 километра. Бер нинди рекорд куймыйм, мин бит хәвәскәр. 4 километрга күтәрделәр һәм вертолеттан этеп төшерделәр. Һәм мин очам. Менә шул гына. Лаеш районыннан Бөек Ватан сугышына 17 000 кеше фронтка киткән, шуларның 5 000-генә генә кире әйләнеп кайту насыйп була. Ул дәһшәтле елларның шаһитлары елдан-ел кими бара. Очень важно, чтобы сугышта катнашучылар белән аралашу бик мөһим. Ул дәһшәтле еллар турында яшь буынга ветеран үзе сөйли икән, нәтиҗәлерәк, үтемлерәк була. Восхищаюсь им, потому что Аның шушы яшьтә дә парашют белән сикерә алуына сокланам. Хәтта без куркабыз, ә ул һаман көчле рухлы. Был рад увидеть. Мин аны күрүемә, аның белән танышуыма, аның сүзләрен, теләкләрен ишетүемә бик куандым. Техникум студентлары үзләре дә ветераннарда яшь кунак була, өлкәннәргә хуҗалык эшләрендә ярдәм итәләр. Яшьләр отрядларга бүленеп төрле эшләр башкара. Менә МЧС отряды датчики огнетушителе куялар. Һәм инде күп очракта зур ярдәм күрсәтергә тырышабыз. 96 яшьлек десантчы яшьләр белән очрашуын җыр белән төгәлли. Узак яшәү өчен көр күңелле булырга һәм тормышны яратырга кирәк ди ул. Илдар Сафиуллин, Юлия Гоголева, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда кечкенә калибрлы мылтыктан ату буенча республика ярышлары башланып китте. Бу ел Советлар Союзы герое мәрхүм Борис Кузнецов истәлегенә багышлана. Ул 16 ел дәвамында уздырылган ярышларның берсен дә калдырмаган була. Исегезгә төшерәбез, ветеранны соңгы юлга узган елның ноябрендә озаталар. Бүген иң төз атучы исеменә лаек булу өчен Татарстан районнарыннан 50 балла катнашты. Алар республиканың патриотик оешмаларында тәрбия алучы егет-кызлар, сайлау алу турларында 2000 бала катнашкан, нәтиҗәләрне апрельдә исә җиңү көненә багышланган авто йөрүштә игълан итәчәкләр. Көтәбез инде иң зур командный результат былтыр чалды җиңгәне, быел инде көтәбез бүтән командаларның зурак результатларын. Безне бүген музейга алып керделәр, анда бик күп экспонатлар бар, бөтенсә кызыклы, бик мотор. Татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе конкурсы тәмам. Җиңүчеләр 21 февраль халыкара туган тел көнендә гала концертта чыгыш ясаячак. Конкурста 4000-гә якын кеше катнашкан. Иң кечкенәсенә 2, улысына 96 яшь. Алар арасыннан 31-ен сайлап алалар. Беренче турын онлайн үтсә, икенчесендә чыгыш ясаучыларны жюри шәхсән тыңлый. Конкурс быел беренче тапкыр үткәрелә. Ул Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау комиссиясе тәкъдиме. Бу иҗади бәйге әдәбиятыбызга, туган телебезгә игътибарны арттырды. Телебезнең сөйләү матурлыгын танытты диләр. Конкурс эшләрен бәйләүчеләр иң еш очрый торган кимчелекләрен дә атый. Хәзерге авторлар иҗатына игътибар аз, балаларга туры килми торган әсәрләр сайлана. Сөйләм культурасы җитми, кайбер сүзләр бөтенләй аңлашылмый диләр. Менә Муса Җәлилнең вахшат шигырен ничә кеше сайлаган микән? Без аны санамадык махсус, әйме? Бер 40-50 кеше булгандыр кимендә. Безнең әдәбиятыбыз шул хәтле бай, шул хәтле күп төрле, шул хәтле күп мөмкинлекләр бирә. Ә кеше һаман бер төрлерәк һәм бөтен кешегә таныш булган әсәрләрне сайлый. Нәрсә дигән сүз бу? Димәк, әдәбиятны белеп бетермиләр. Мәсәл жанры шактый күп булды, көткәннән дә күп булды. Һәм иң куандырганы аларны мөмкин кадәр әйбәт итеп укыдылар. Мәсәл жанрын уку үзе бер авыр бит ул. Чөнки анда теге образга керергә кирәк, бер образдан икенчесенә күчә белергә кирәк. Алга таба безнең тагын бер юнәлешебез булыр дип уйлыйбыз. Без инде моны Марат Ильич белән дә киңәштек. Бу безнең автор башкаручылар. Яңа татар җыры конкурсының лауреатлары билгеле. Олар 27 февральдә узачак гала концертта чыгыш ясарга тиеш. Президент Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән быел бүләкләнүчеләр саны 2 тапкырга арттырылган. Конкурста катнашырга 347 кеше теләк белдергән була. Алар Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән, Италия, Чехия, Швеция вәкилләре дә бар. Президент һәм мәдәният министрлыгы ярдәме белән оештырылган бәйгенең максаты татар эстрадасының сыйфатын үстерү. Җиңүчеләр 3 номинация буенча бүләкләнә. Иң яхшы татар җыры, балалар җыры һәм аранжировка. Жюри җырның көе, сүзен һәм башкару осталыгын да бәйли.
Үзе язган әсәрләренең татар телендәге тәрҗемәсен тыңлаганда күзләре яшь белән тулды. Буада үзәк китапханәдән Брест шәһәре белән элемтәгә чыктылар. Анда кайчандыр Буа хастаханәсендә эшләгән хәрби табиб хирургның оныгы Михаил Туруновский яши. Ул тарихчы, язучы, публицист. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының райондагы ачылу тантанасында автор онлайн катнашты. Тиздән бу нәниләр дә халкыбызның моңлы көйләрен шулай итеп җиткерә алырга өйрәнер. Әлегә бакчаны тәмамлап, инде сәнгать мәктәбендә укучылар да таң калып тыңлыйлар. Җырлыйбыз, бийбез дә, кәлдәбез. Безне кунуга чакырган, аборны сөябез. Бийсәнә, бийсәнә, биюләрем күңелле, син күңелле биергәнгә тамлар әйтәм күңелле. Халкыбызның бай мәдәни мирасы белән инде күптән танышлар. Тәрбиячеләрнең милли киемнән булуы сорау ятмый. Безнең авылыбызның әби бабайлардан калган әкиятләрен, мөнәҗәтләрен, тарихларын үзебездән кечкенә буынга калдыру өчен тырышам. Мы живем все в мире и согласии. С нами рядом живут чуваши, татары. Видео элемтәгә Брест каласыннан да чыктылар. Анда кайчандыр Буа хастаханәсендә эшләгән хәрби табиб хирургның оныгы Михаил Туруновский яши. Тарихчы, язучы, публицист белән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында махсус шулай күрешергә булганнар. Үзенең әсәрләрен туган телебездә ишетү Михаилның күңелендә балачак хисләрен арттыра. Татар әбисендә тәрбияләндем мин ди ул горурланып. Хотел поблагодарить от души Радика Галевича за то, что он организовал вот это мероприятие, помог доставить книги для вас. Мне очень хотелось, чтобы эти книги попали на историческую родину. Әлеге чарада рәсми рәвештә район буенча мәдәни программаны игълан иттеләр. Телле авылларга күчеп, анда да бик матур булып, бик матур әдәби кичәләр белән гырьф-гадәтләребезне күрсәтеп дәвам итәчәк. Буа телевизия белән берлектә Радик Гыймаев, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шулар иде. Бергә булыйк, бердәм булыйк. И туган тел, и матур тел, әткәмәнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Габдулла Тукай. Санаторий Татнефти – это уникальное сочетание профессиональной медицинской помощи в сфере реабилитации с высоким уровнем комфорта и абсолютной безопасности. Также у нас проходит медицинская реабилитация пациентов с нарушением центральной нервной системы и опорно-двигательного аппарата. Санаторий Татнефти. Здоровье ближе, чем вы думаете. И вы скажете: я вижу. Лазерная коррекция зрения LASIK 14 900 рублей. Фемто LASIK 48 000 рублей. Клиника «Третий глаз». Внимание! 19 и 20 февраля во всех аптеках Фармленд скидка от 15 до 20% на все. Аптеки Фармленд. 19 и 20 февраля. Запомните, скидка до 20% на все. Только в феврале в «Лада Канавто» купить новый автомобиль вы можете с ощутимой выгодой и по льготным условиям. Если «Лада», то «Канавто». Звоните и узнавайте подробности. 230 30 30. Набрали кредитов и платите из последних сил? Спишем ваши долги законно. Звони прямо сейчас. 280 06 01. Начни жизнь с чистого листа. Туган җирең идел буе. Һәр телнең бар туган иле. Туган җирең кебек назлы. Җырдай моңлы. Татар теле. Назар Нәҗми. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда алмашынучан болытлы һава 19 градус суык. Салкын атмосфера фронты тәэсирендә республикабызда температура шактый түбән саклана. Иртән кайбер районнарда аязганда 35 градуска җитә. Төньяк көнчыгышта көндез 16 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскта көн буе болытлы булачак, төштән соң бераз кар яву көтелә. Ял көннәрендә суык һәм аяз була ди фаразлый синоптиклар.
Төньяк көнбатыш Орышча, Кукмара, Балтачта кич белән явым-төшемнәр туктый, температура -18 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә шулай ук һава шарлары бераз үзгәрә, бераз кар явачак, төньяктан талгын җил. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы һава, 18 градус суык. Урамда һава шарлары нәкъ менә без теләгәнчә булмаса да, салкын җилләр күңелегезне өшетмәсен иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Варикоздан бөтенләйгә авыртусыз тиз арада котылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы варикозы-нет лазер хирургиясе клиникасына мөрәҗәгать итә аласыз. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. В клинике варикоза нет на Достоевского акция. Скидка на лазерное лечение до 20%. 212 20 40. Казанда бераз кар явачак, 18 градуска кадәр суык. Көньяктан талгын җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.